Алабуга районында ауыл хуҗалыгында исәпкә алуны оештырдылар. Белгечләр шәхси хуҗалыкларда күпме зур мал, кош-корт асралуын, бакчада ничә куак үстерелүен барысында теркәп бардылар. Исәпкә алу йомгаклары турында киләсе репортажда. Бакчадагы түтәлләрнең, куакларның, хайваннарның сарын алдылар. Алабуга районында авыл хуҗалыгында исәп алу тәмамланды. 13 исәпкә алучы ай дәвамында районның барлык авыл торак пунктларын йөреп чыкты. 6000 шәхси хуҗалык турындагы мәгълүматлар компьютерларга кертелде. Сколько вы садите картошки по площади? По площади? Сотки. 3. Авыл хуҗалыгы исәбен алуда авыл хуҗалыгы предприятиеләре һәм фермерлар да катнашты. Порадовало. Сораштыручылар барлык сорауларга да төгәл җавап бирде. Бу күңелле хәл. Җирлек башлыклары да ярдәм итте. Сораштыручылар үз эшләрен зур җаваплылык белән башкарып чыкты. Безнең авыл зур, күпләр мөгезле эре терлекләр асрый, сыер тотучылар да байтак. Барысы да исәпкә алынды. Белгечләр әйтүенчә, мондый исәп алу авыл хуҗалыгында соңгы структур үзгәрешләрне җентекләп бәяләргә, авылга, зур аграр һәм фермер хуҗалыкларына, кече ярдәмче хуҗалыкларга ярдәм итү һәм аны үстерүнең актуаль программаларын эшләргә мөмкинлек бирә. Нәтиҗәләр ноябрьдә игълан ителергә тиеш. Алис Мөхәммәтов, Гөлназ Гайни, Татарстан яңалыклары, Алабуга районы.